Байсар авылы риваятләре. Минем бабамның әтисе Сәләхи бабам шәҗәрәдә 4нче буын була. Актаныш районына кергән Байсар авылында хөрмәтле кешеләрдән булган. Буе кечкенә булса да, эшкә сүзгә нык булган. Сез ишетәчәк риваятләр элекке авыл тормышын күз алларга ярдәм итәр. Байсар авылыннан чыккан шәхесләрнең берсе Госман Хафиз улы Латипов. Ул данлыклы социалистик хезмәт каһарманы. Менә шул Госман ага белән Сәләхи бабам ерак җирләргә барып мал сатып йөргәннәр. Шулай бер көнне булар икәүләп Ижау шәһәренә юл тоталар. Берсе тана ияртә, икенчесе бузау җитәкли. Шәһәргә җиткәч, вакытлыча бер йортка керәләр. Кергән беренче төнне үк сукыр лампа астында тана белән бузауны чалып эшкәртәләр. Икенче көнне иртән базарга алып чыгып саталар. Шулай ел сайын терлек үстереп Минзәлә, Ижау, Казан кебек калаларга мал алып барып, кирәк-яракка алыштырып эш итә торган булганнар. Беләсегез килсә, Байсар авылыннан Ижауга кадәр 220 чакрым, Казан шәһәренә кадәр 360 чакрым ара. Гаиләне туйдырыр өчен элек шулай ерак араны җәяү йөри торган булганнар. Авылдагы тырыш кешеләр нужа күрмәгән. Өстәлләрендә һәр вакыт ризык булган. Екатерина II әби патша салдырган юл элек Байсар авыл уртасыннан узган. Шушы юлдан төрле чорда сәяси тоткыннарны, байлыгын тартып алган байларны һәм башка корбаннарны куа торган булганнар. Ул юл Мәскәүдән алып Түбән Новгород, Казан аша уза торган булган, Байсар аша чыгып Уфа, Себергә киткән. Байсар авылы аша узган сәяси тоткыннар турында менә шушындый хәлләр хәтердә сакланган. Байсар авылы уртасыннан узган чакта бер каторжник стройдан чыгып кача. Бу революционер артыннан конвой куа. Качкын хайран ерак китергә өлгерә. Эзәрлекләп килүчеләр мылтыктан атсалар да тигерә алмыйлар. Качкын коймалар өстеннән сикереп, бакчалар буйлап качу юлын эзли. Бәрәңге ала торган вакыт була. Бер Байсар кешесе бакчасында бәрәңге ала. Аңа сакчылар ерактан "Тоткынны тукта! Тукта! Бер! Акча бирәбез!" дип кычкыралар. Шулай Байсар кешесе әсирне куып тотып, көрәге белән бәрә. Ленинградтан ук җәяү килгән каторжникның качарга хәле булмый. Аңа күпме кирәк инде. Ул шунда ук җан тәслим кыла. Шул авыл баласы Васил абыем 7-9 яшьлек октябрят булганда әлеге революционерның җирләнгән каберен хәтерли. Ул кабер Байсар авылына кергәндә сул якта кала. Шулай ул чордагы авыл картлары ул каберне табып, чардуган белән уратып куйганнар икән. Каберне чиста тотканнар. Байсар авылы бик матур авыл. Аның өстеннән һәр яз сайын төзелешеп кыр казлары кайта. Күрәсең, ул авыл озын каз юлының бер юл билгесе булып тора. Бер ягында болын, икенче ягында кыргый урман җәелеп ята. Урман ягында авылга терәлеп кичкенә ташкын елга сөн елгасы ага. Сөннән алып кайткан, сөн суында юган иңгеле. Бишек җырын килә бөтеннәр буе, без үскәнлек бекән килмәре. Без биш бала үстек әнкәй белән, тигезмәдек иркә кышакта. Без әнкәйнең биш шатлыгы булды, биш кайгысы идек кай чакта. Без әнкәйнең биш шатлыгы булды, биш кайгысы идек кай чакта.
Байсар авылының колхозы Шаймерданов исемен йөртә. Шәйгәрдан Шәймәрдан улы Шәймәрданов тарихта эз калдырган дәүләт эшлеклесе. Ул Байсар авыл кешесе. Гражданнар сугыш елларында данлыклы Азин дивизиясе Минзәләне азат иткән вакытта Шәймәрданов фронтовиклардан һәм авыл яшьләреннән Кызыл гвардия отрядын оештыра. Сөн елгасының авыл ягында аклар, икенче ягында, хәзерге Башкортстан ягында кызыллар урнашкан була. Безнең бабай менә шул отрядның разведчигы була. Ул аклар ягында, авылда тылда яшәгән. Ул аклар турында нәрсә белә, шуны кызылларга хәбәр итеп торган. Шәймәрдановның тормыш иптәше аклар ягында авылда качып яши. Бу мәгълүмат акларга билгеле була һәм алар бу ханымны тоткынлыкка алырга эзли башлыйлар. Бу турыда Сәләхи бабама билгеле була. Ул урта хәлле крестьян булган була. Хәтта 2 ат асрый. Шәймәрдановның тормыш иптәшен шул атларның берсенә атландырып, Ташкын Сөн елгасы аша чыгарып җибәрә һәм аны җәзадан коткара. Шулай 2 як хәрбиләр, аклар, кызыллар бер-берсенә һөҗүм итеп, Сөн елгасының ярлары белән алышалар. Хәзер инде кызыллар авылда, аклар Сөн елгасының урман ягында. Шулай сугышның бер көнендә аклар бабамның ихатасына төзәп туп аталар. Туп йортның салам түбәсен тишеп, идән астына кирип китә, әмма шартламый. Шулай Сәләхи бабам һәм аның гаиләсе төрле бәрелешләрдән исән калып, гражданнар сугышының ахырына кадәр була. Сәләхетдин бабам белән булган тагын бер хикаятны җиткерәм сезгә. 30-нчы елларда колхоз оешкан вакыт. Байсар авыл кешеләре колхоз оешуы белән килешмиләр. Без моңарчы үз хуҗалыгыбыз белән яшәдек. Хәзер дә яхшы торабыз. Һәр эш яраткан гаилә үзенең тамагын туйдыра. Ни кадәр тырыш, шул кадәр бай була. Шуңа күрә дә колхозга берләшү безгә кирәкми. Юк, кирәкми. Әйдәгез авылдашлар, дуслар, туганнар, булай эшлибез. Без хәзер авылдан 2 илче кешене барлыйк. Аларны җыйнап Мәскәүгә җибәрик. Алар безнең теләкне түрәләргә җиткерсеннәр. Авылдашлар Мәскәүгә Сәләхетдин олы бабам белән тагын бер Байсар авыл кешесендә тукталалар һәм юлга әзерләп Мәскәүгә җибәрәләр. Аларның максаты Сталинга кереп, авылдашларның фикерен, теләкләрен җиткерү, колхозларга берләшүнең кирәкмәгәнлеген исбатлау. Шулай итеп болар юлга чыгалар. Мәскәүгә барып керәләр. Үзегез дуслар аңлыйсыз инде, беренче секретарь Сталинга күренү ул җиңел эшләрдән түгел. Сталин кабул итүен алар 2 ай буе көтәләр. Инде алар бөтен акчаларын ашап-эчеп бетерәләр. Ләкин кызганычка каршы Сталинга керергә мөмкинлек булмый. Ул вакытта премьер-министр вазифасын Калинин үтәгән була. Ул 20 минутын жәлләми аларны кабул итә. Тыңлый, колхозларның кирәклеген, өстенлеген аңлата һәм Байсар илчеләренә әйтә. Дуслар, сез авылдашларның фикерен җиткерер өчен ерак юл килгәнсез. Әмма ләкин карарны алыштырмаячаклар. Кем хәзерге булган сәясәткә каршы килә, шул халык дошманы була. Шуңа күрә, дусларым, сез ничек исән килдегез, шулай исән чакта кайтып китегез. Дип җавап кайтара һәм алар кире авылга юл тоталар. Дуслар, менә уйлап карагыз инде. Нинди кыю һәм тату булганнар авылдашлар. Çiçekler gibi kar yağar, hatırladı yemeli may kişin, şımır çiçek attan tuğayda,
Yürgen idik ikav nur kişi